Бүгін жымға 18 октябрь эфирда Собау дұқынары телевидениесі. Атна информацион студиясында сізді мен Райля Ғалявені сәлемлейм. Хайырлы кеш, еңілік бүгін яқтыртылашақ мөһим темалар турында қысқаша. Ауырып кетіп шифахана юлын топтау ул әлі хөкім қарары түгел. Бұл тармақта да кіші хукуклары сақлана. Коррупция укушы көздігі оша район бәйгісіне нәтижелер ясалды. Юллар, минем язмыш. Bir negada olmashtırmam deb jırlana jırda. Bu yakşambada yolçular hünəri beyramların belgilab ötə. Hozir barысы турында да тулырак. Ел фасыллары алышынганда табигать кенә түгел, безнең организмда үзгәреш кичерә. Гипертоникларга тәэсир итүче магнит давыллары, һава торышының бер җылытып кисәк суытудан барлыкка килгән кискен тын юллары инфекциясы, буларга юлларда хасил булган бозлаукта егылып, төрле травмалар алу да өстәлә. Эш урыннарында имгәнүчеләр дә аз түгел. Без бу көннәрдә район үзәк хастаханәсендә булып, райондагы вазгыять белән танышып кайттык. Гөлназ Вахитова хәбәре. Хастаханәнең хирургия бүлегендә 22 дәваланучы исәпләнә. Шуның берсе бәхетсезлек очрагы буенча килеп ләккән. Өлкән яшьтәге пациентның егылып кулы сынган. Операция ясалганнан соң ул хәзергә биредә дәвалану курсы узарга тиеш. Биредә һәркемнең үз сызлануы, үз авыруы. Берәр җире сынып килгән кешеләр монда озак тоткарланмый. Тикшерү узып, гипс салынганнан соң алар өйгә кайтып китә. Травматолог булмау сәбәпле иң авыр очраклар башкалага озатыла. Хезмәт урынында имгәнү, травма алган очракта эш бирүче һәм хезмәткәр арасында каршылыклар барлыкка килмиме? Без бу сорау белән хирург Рамил Ахмадуллинга мөрәҗәгать иттек. Эш урынында тән җәрәхәтләре алган кешеләр безгә мөрәҗәгать иткәннән соң, без аларны тикшергәннән соң полиция хезмәткәрләренә тулы диагнозны хәбәр итәбез. Эш урынында җәрәхәт алып килгән кешеләр безгә мөрәҗәгать иткән көнне без эш бирүчегә кирәкле документларны тапшырабыз. Һәм шулай ук эш урынында тән җәрәхәтләре алган кешеләр дәваланып чыкканнан соң аларга икенче төрле кагазлар бирелә. Статистика буенча эш урынында имгәнүчеләр бу хакта әйтми, чөнки җитәкчелектән эшен югалтудан курка. Тән җәрәхәте алуның сәбәпләре булып техника куркынычсызлыгы таләпләрен үтәмәү, техника җайланмалары белән дөрес эш итмәү, салкын караш, квалификациясе булмаган хезмәткәрне эшкә җәлеп итү, даими инструктажлар уздырылмау тора. Бәхетсезлек очрагы килеп чыкканда хезмәткәр сәламәтләнү максатыннан компенсация, больничный именият түләүләре, мораль зыян өчен матди ярдәм алырга хокуклы. Безнең хирург кабинетына ел башыннан бирле 480 кеше мөрәҗәгать итте инде травмалар белән. Аларның күбесе саны бар инде һәм буыннар тартылу белән инде. Аннан соң җәйкеннәрендә бик күп кеше мөрәҗәгать итте. Электр кораллары белән техник куркынычсызлыгы саклау сәбәпле киселеп, имгәнеп килделәр инде. Октябрьдән майга кадәр бозлавык хасил булу сәбәпле имгәнүчеләр саны бермә-бер арта. Хирург 6 ел эшләү дәверендә практикада мондый очраклар һәрдаим булып тора ди. Безнең хирургия бүлегендә сынанда травма белән ятучылар әз. Чөнки без травмалар белән килгән кешеләрне, әгәр дә аларга операция таләп ителә икән, аларны без җибәрәбез РКБның травма центрына. Аларга анда югары квалификациялы медицина ярдәме күрсәтелә. Без аларга күрсәтәбез беренче врач ярдәмен инде һәм аларны ашыгыч ярдәм машинасында җибәрәбез. 2019 ел башыннан район үзәк хастаханәсенең кабул итү бүлегенә ашыгыч рәвештә 6083тән артык кеше мөрәҗәгать иткән. Иң күбе кан басымы авырулары, икенче урында имгәнү, тән җәрәхәте алучылар. Андыйлар саны 742дән артык. Авырулар агымы гадәттә шимбә ял көннәренә туры килә. Узган елларда мәсәлән 50 кешене кабул иткәннәр. Бәлә кешеләрнең аяк астында диләр. Шуның өчен дә без һәрвакыт уяу, һәр нәрсәгә игътибарлы булырга тиеш. Бигрәк тә эш урыннарында хәвеф-хәтәрсез хезмәт итсәк иде. Без барыбыз да кулланучылар һәм көн сайын нинди дә булса товар сатып алабыз. Әмма үз хокукларыбызны беләбез дип кенә авыз тутырып мактана алмыйбыз. Шәмәрдәндә урнашкан Балкыш тернәкләндерү үзәгендә ял итүче өлкәннәр өчен нәкъ шушы темага очрашу үткәрелде.
Кулланучылар хукукларын яклау турындагы закон турында барлык кулланучылар да беләдер. Ләкин шуның белән бергә ничек дөрес гамәл кылырга, закон нигезендә үзеңә тиешлене ничек алырга икәнен белмәүчеләр дә бар. Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясының Арча территориаль органы эшчәнлеге бу яктан алганда игътибарга лаек. Алар кибеттән товар сатып алганда алданган кулланучыларны яклап кына калмыйлар, профилактик чараларга да зур игътибар бирәләр. Мәсәлән, Шәмердән авылындагы балкыш тернәкләндерү үзәгендә ял итүче өлкәннәр янына Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясының Арча территориаль органы җитәкчесе Булат Кадыров һәм консультант Азат Хәлилов килделәр. Өлкәннәр белән очрашу үткәреп, аларның сорауларына җавап бирделәр. Һәм мондый очрашулар бик тә кирәк дип исәпли белгечләр. Алар бит инде өлкән кешеләр, алар бит инде доверчивый булалар, аларны алдаларга могут. Шуңа күрә без алар белән еш очрашабыз. Менә шушы центрда, Балкыш центрында, Саба районының Шәмәрдән бистәсендә. Безнең Сабада специалистыбыз бар, Хәлилов Азат. Яисә мин үземдәген Арчадан килгән вакытлар була. Бергәләп без монда өлкәннәрне җыеп, матур итеп, шушындый мероприятиялар уздырабыз. Агнату эшләр алып барабыз. Ничек дөрес итеп үзен тотарга, шушы хукукларны яклау ягыннан без инде аларга бөтен агнату алып барабыз эшләрен. Халык кул селтәми, дөрестәндән случайлар була, килгәлиләр. Һәрберсен без аларны кабул итәбез, проблемасына вникать итәбез и дөрес итеп закон буенча ничек булырга тиеш, шуны агнатып бөтенесенә дә ярдәм итәбез. Төрлесе бар. Бар бик грамотный кибетчеләрдә сатучылар, алар яшьләр инде, менә яшь поколениялар, алар инде законга нигезләнеп эшләргә тырышалар. Ну, кайсы берләре булгалы инде менә белмиләр законнарны, хотя без алар белән тоже шундый мероприятиялар уздырабыз инде, круглый столлар, семинарлар, агнатабыз шушы гражданнарның хукукларын, ничек булырга тиеш закон буенча. Ну, дөнья булгач, бит инде ситуациялар төрле була. Ул бит инде кешенең үзеннән тора күбрәк. Татарстан Республикасы Дәүләт алкоголь инспекциясының Арча территориаль органының Саба районындагы консультанты Азат Хәлилов халыкка күрсәтелгән хезмәт һәм товарлар кеше тормышының иминлеге һәм сыйфатына да йогынты ясыйлар. Алар сыйфат һәм җитештерү стандартларына туры килергә тиешләр. Очрашуларда нәкъ менә шул хакта сүз алып барабыз ди. Безнең бүгенге вакытта очрашуның темасы инде ул кулланучылар хукукларын яклау. Безнең бит инде менә закон бар, о защите прав потребителей, кулланучылар хукукларын яклау дигән закон. Бу инде закон бүгенге көндә самый нарушаемый закон инде бу. Бу закон буенча күп хукук бузалар инде. Шуңа күрә безнең инде менә ай сайын планга кергән инде мәктәпләрдә яшь буыннарга очрашулар, дәресләр алып бару инде өлкән кешеләр өчен наша реабилитацион центрда ай сайын очрашып, семинарлар үткәрәбез, сөйләшәбез. Һәм инде прием гражданнар бар. Һәрбер сельский поселениедә ай сайын менә шулай ук гражданнарны сельсоветка чакырабыз, сөйләшәбез инде. Консультациялар бирәбез инде. Ничек үзеңне тотарга, хукук арканы якларга икәнен аңлатып үтәбез. 1992 елда Россия Федерациясында кулланучылар хукукларын яклау турында закон кабул ителә. Законда кулланучы белән җитештерүче мөнәсәбәтләре, кулланучыларның сыйфатлы тормышына, сәламәтлегенә зыян китермәслек товар сатып алуга, аларның ихтыяҗларын яклауга хукуклары билгеләнә. Балкыш тернәкләндерү үзәгендә ял итүче өлкәннәр белән аралашканнан соң, аларның кулланучы буларак үз хукукларын яхшы белүләрен һәм иң мөһиме яклый алуларын аңладык. Очрашу барышында белгечләргә сорауларда күп бирелде. Мин тырышам, конечно, үземнең хукукларымны белергә и защищать свои права. Но Шәмәрдәндә юк. Үзебезнең шәһәрдә, Лениногорскида андый хәлләр булгалый. Без бит инде хәзер шул яшьтә, безгә инде хәзер бытовой техника кирәкме? Безгә ашамлык кирәк и качественный ашамлык кирәк безгә. Но аларны карыйбыз, срок годности проверяем. Дата изготовления обязательно проверяем, состав проверяем, пищевую ценность я еще проверяю, обязательно. Менә кибеткә, менә мин пятерочкага күбрәк җырим. Анда, конечно, кайсы вакытта була
Прилавкада бер төсле, касса янына икенче төсле була. Шуны күзлек алып барганда карыйм, әйтәм. Алар барып алыштыралар. Аннарысын инде өйгә кайткачна кайсы вакытта алып кайтам өйгә. Начар не булса инде срок годности нәрсә булса дагы мен аны кире итәм. Бер сүзсез алыштыралар. Бер сүзсез дә әйтмиләр, сразу алыштыралар. Ну, була шундай вакытлар, что төрле кешедән, кассирдан зависит. Кышкыра да инде үзегезнекен түгел, теге, ну, чекне ташламыйм мен. Беркайчан да чек белән булгач, алар алыштыралар. Шәмәрдән кибетләре бик әйбәт, тулы, товарлары, особенно Регина, монда исемен оныттым инде тагы, бар продуктовый магазин, Пятерочкага барганыбыз бар безнең. Кибетләрдә ниләр, кибетчеләр бик ихтирамлы булганы бар, конечно, ниде, Пятерочка магазинда 2 тапкыр сугу не булды. Вакыйгасы мен яңадан килеп, нене чекне күрсәтеп, нене яңадан үлчәп, яңадан чутлап, яңадан мине обслужить иттеләр. Андый хәл булганы бар. Бүтән магазиннарда андый хәлләр булганы бар, булганы юк. Ну, продуктлар инде яшәшәләр качагында ширикләре эләгә. Ишеп кайтканнары булгандыр инде кыш көннәрдә булгалый. Основном әйбәт барып кайталар Шәмәрдәндә. Очрашу үз хукукларыңны яклау, низакны законда нигездә хәл итү юлларын эзләү, тормышта килеп туган конкрет хәлләрдә үзеңне дөрес итеп тоту, бер-береңә карата ихтирамлы мөнәсәбәт булдыру, кулланучылар хукукларын яклау ысулларына өйрәтүне үз эшенә алды. Шулай ук инспекция вәкилләре кулланучылар хукукын яклауга бәйле мәгълүмат җыентыклары да тараттылар. Коррупция ришвәтчелек хәзерге көндә илебездәге иң кискен проблемаларның берсе. Коррупция барлыкка китерә торган тискәре күренешләр җәмгыятьнең үсешен генә тоткарлап калмый, илнең иминлегенә дә җитди куркыныч тудыра. Шуңа күрә аңа каршы көрәш җәмгыятебезнең иң мөһим мәсьәләсе булып кала. Районыбызда да коррупциягә каршы көрәштә профилактик чаралар оештырыла. Бигрәк тә балаларны мәктәп бусагасыннан сәламәт рухлы итеп тәрбияләү бу чирнең тамырына чабарга ярдәм итүдә матур алым булып тора. Собад укымнары телерадиокомпаниясы быел да мәктәп укучылары арасында без коррупциягә каршы темасына иншалар бәйгесе үткәрде. Бу юлы үз белем фикерләре, бу баткаклыктан чыгу юллары турында Килдебәк урта мәктәп укучылары уртаклашты. Әлбәттә, беренчел мәгълүматны коррупция турында балаларга укытучылары җиткерә, аны төрле мисаллар ярдәмендә аңлата. 7-8 сыйныф укучылары бу темага һәркайсы үзенчә якын килгән. Нәрсә ул коррупция? Нәрсә соң ул коррупция? Минем аңлавымча, ул безнең җәмгыятебездә булган гаделсезлек. Ул дөреслекнең булмавы. Коррупция бар икән, җәмгыять авыру дигән сүз. Инде күп еллардан бирле илебездә коррупциягә каршы көрәш алып барылса да, ул кимеми. Кемнеңдер яхшырак фатир аласы килә, әйбәт эшкә урнашасы килә. Кайберәүләр акча биргәч табиблар үзен яхшырак дәвалар дип уйлый. Уку йортларына кергәндә дә, имтиханнар тапшырганда да ришвәт бирүчеләр һаман да бар. Алар турында язалар, сөйлиләр. Ришвәт алучыларның кайберләрен кулга алалар. Ләкин бу да башкаларга сабак булмый. Юл йөрү кагыйдәләрен бозучылар да акча биреп котылуга өметләнә. Ә бит дөньяда коррупцияны җиңгән илләр бар дип язалар. Димәк, безгә аларның тәҗрибәсен өйрәнергә кирәк. Халыкка ришвәт бирмичә дә ышаныч белән яшәрлек шартларда тудырсын иде хөкүмәтебез. Коррупция җәмгыятьне эштән җимерә. Аны без белән чагыштырырга була. Ул тынлыкта озаграк булган саен күләме зуррак һәм нәтиҗәләре начаррак. Коррупцияны җиңәргә барыбыз бергә тотынсак кына юкка чыгарырга мөмкин дип уйлыйм. Илфина Абдуллина исә бу җәмгыять авыруын тарихи һәм дини чыганакларга таянып өйрәнгән. Законы кырыс булган саен илдә тәртип күпкә яхшырак булып чыга түгелме соң? Язның ахырында мин Коран китабына алынган сүрәләрне мисал итеп китерәсем килде. Чөнки мин бу җәйдә мәчет каршында оештырган лагерьдә укуларга йөрдем. Шундай ишеткән бер сүрә исемә төште. Ислам дине ришвәт бирүне һәм алуны катгый рәвештә тыя. Бер-берегезнең малын гаделсезлек белән тартып алып ашамагыз. Белеп торганыгыз ки кешенең малын өлешчә генә булса да махсус тартып алыр өчен хөкемдарларга ришвәт бирмәгез.
Үз фикерләрен кыю белдергән укучыларның эшләре конкурс комиссиясе тарафыннан уңай бәяләнеп бүләкләүгә тәкъдим ителде. Инде бу күңелле чара Саба дулкыннары телерадиокомпаниясендә узды. Конкурста җиңүчеләрне Саба муниципаль районы башлыгы урынбасары Расил Закирҗанов һәм Саба дулкыннары телерадиокомпаниясе директоры Әлфия Мөбәрәкова тәбрикләде. Укучыларга Саба муниципаль районының ришвәтчелеккә каршы комиссиясе дипломы һәм истәлекле бүләкләр тапшырылды. Безнең Саба районында шушы коррупцияга көрәшү буенча комиссиясы булдырылды. Аның комиссиясын җитәкләп бүгенге көндә безнең район башлыгы Миннеханов Раис Галиевич, күпмедер без аның һәрбер график эшләре нигезендә бөтен эшләрне алып барабыз. Икенчедән инде безнең үзебезнең муниципаль хезмәткәрләрнең шушы һәрбер аларның бит инде чикләнүләре бар. Шушы аларны шушы тарафтан безнең тоже район комиссиясы бар. Комиссия по урегулированию конфликтов интересов дигән. Бик зур рәхмәтне әйтәсем килә шушы Саба телерадиокомпаниясе коллективына менә елдагыча матур гына иттереп конкурслар алып барабыз. Менә бу бәйгедә инде мы против коррупции дигән билгеләнгән. Узган елны без матур гына иттереп менә сәләтле балалар мәктәбенең укучылары белән иншаларын яздырып, аларның нәтиҗәләрен ясаганы. Менә быел безнең чиратта инде кызыксындыру белдерделәр килдебәк. Бу мәктәбе аларга бик зур рәхмәт, матур гына катнаштылар. Инде бу мәсьәләгә килгәндә, шул яшьтән үк шушы тәрбияне бирмәсәк, ул бөтен белемнәрен шушы коррупция чиракларына, аларның баш тартуларын билгеләп китмәсәк, ул дөрес булмас. Мен әйтәсем килә, районда инде бүгенге көндә мондай чираклар юк дип әйтеп булмый. Андый чираклар әле бүгенге көнгә безнең тулайын ниткәне теркәлгәне юк. Инде бытовой коррупция дип әйтелә бит инде. Төрлесе бар, кемдер конфет та калдыра, кемдер нәрсә дә калдыра. Менә эшләгән эшебез. Моны әкрен генә район җитәкчеләргә дә һәм безгә шундый максат та куелды инде. Моны ипләп кенә бөтен нәрсәләрне бу ничек булса да моны бетерү эшләү көтелә. Кеше һәрвакыт яшәү өчен җиңелрәк юл эзли. Үзенең туган проблемаларын тиз генә хәл итәсе килә. Кызганычка каршы, бу вакытта аңа гаделлек, намуслылык төшенчәләре башына да килми. Һәм менә шулай җинаятьчелеккә илткән сукмакка баса. Коррупциягә каршы көрәш һәркемнең намус эше. Инде мәктәп баскычыннан бу мәсьәләгә карата тискәре караш булдырып, сәламәт буын тәрбияләү, җәмгыятьнең якты киләчәгенә эз салу дигән сүз. Саба район үзәк китапханәсе үткәрә торган әдәби кунакханә очрашуларын китап сөючеләр яратып өлгерде инде. Җәйге яллардан соң ул кабат үз эшен җанландырып җибәрде. Бу атнада анда кунак булып язучы Рабит Батулла һәм халык артисты Рөстәм Маликов катнашты. Гөлшат Галиякбарова хәбәре. Тулпар ресторанында үткән әдәби кунакханәгә бу юлы кунак итеп күренекле татар язучысы, драматург, публицист, җәмәгать эшлеклесе Габдулла Тукай исемендәге дәүләт премиясе лауреаты Рабит Батулла һәм ЖШ Башкортстанның атказанган Татарстан Республикасының халык артисты Рөстәм Маликов чакырылган иде. Очрашуга әдәбият сөючеләр, китапханәчеләр, Миша дулкыннары, Алтын куллар, Симбикә, өлкәннәр клуб берләшмәләренә йөрүчеләр килде. Без Рабит Батулланы якташыбыз дип санап горурланабыз. Ул Шикши авылы кияве. Аны якташлары Шикши авылының Зиләйлүк ансамбле бик зурлап җыр белән каршы алды. Язучы үзе дә әдәбият сөючеләрне зурлап, исән-сез кайнишләр, балдызлар дип сәламләде. Очрашуда Саба районы мәдәният бүлеге җитәкчесе Рөстәм Захидуллин катнашты һәм бик җылы чыгыш ясады. Мин әйтәсе килә, шын сәнгать әһелләре булганда, шын моң ияләре булганда, инде безнең татар халкы да, башкорт халкы да бу бер кашан да бетмәс. Милләт булыр инде ул Алла бирсә. Аларны тотырга әлбәттә менә сезнең шикелле кешеләр кирәк. Менә шушыларны борлау, туплау өчен нәкъ менә шушындый марафоннар безнең инде ул оештырыла да районда. Менә шушылай туры килде, без кичә район башлыгы Раис Нургалиевич белән сөйләштек. Кич белән генә бу, һич ялгансыз менә шушылай туры килеп торуда. Концертлар бара бүгенге көндә районыбыз Дом культурасында. Күп көннәр куялар. Бүрек артистлар, кеше бик күп килә. Кеше ярата. Чөнки ул концертлар җиңел бирелә. Аларда алар позитив уята кешеләр дип әйтик инде.
Менә шушындый заманада яшибез. Һәм менә инде мин шуны әйтәсе килә. Рәис Нургали шушыны әйтте инде, Рөстәм. Ничек булса булыр, без үзебезчә фольклор коллектив, сәнгать, мәдәният өчен, язучылар өчен музыка әһелләре белән эш итәргә тиеш дип, менә нәкъ шушы туры килеп тә тора. Бүгенге әдәби менә шу марафонга уктаган инде. Зур рәхмәт Рабит абый сезгә килә алганыгыз өчен, Рөстәм абыйны алып килгәнегез өчен. Әдәби кунакхана очрашулары һәрвакыт җанлы һәм кызыклы булып үтә. Очрашуларга китап укучылар яратып һәм кызыксынып укыган язучы, шагыйрьләр чакырыла. Иң мөһиме, китап сөючеләр үзләре дә ныклы әзерлек белән киләләр ди Саба үзәкләштерелгән китапханәләр системасы директоры Лейсан Билалова. Әдәби кунакхананың барлыкка килүе иң беренче безнең һәр авылда булып үткән әдәби манзарага барып тоташа. Чөнки менә мин иң беренче кабул итә алмаган сүзем шул булды бу яңа эшкә тотынгач. Бездә китап укымыйлар дигән сүз. Менә һич кенә дә шушы сүз белән килешә алмадым. Һәм минем чынлап та максатым бездә китапны яратучылар күплеген, аны укучылар күплеген башкаларга да күрсәтәсем һәм алар белән очрашасым килде. Һәм без һәр авылга барып, китапхана булган һәрбер авылда, хәтта китапхана булмаган авылларда да әдәби манзараны оештырып җибәрдек. Без монда китап укучылар белән җыйналабыз, китапларны таныйбыз, алар турында фикер алышабыз. Һәм менә шушы әдәби манзарада инде 30-нчы авылга барган вакытта миңа шундый фикер әйттеләр. Кара әле, безнең бит яңадан сөйләшәсебез килә китаплар турында. Ул язучыларның үзен күрәсебез килә. Сез менә шушы эшне оештырыйк әле дип шундый тәкъдим белән чыктылар китап укучылар. Һәм инде мин бик шатланып, яңадан әдәби кунакхана дигән кунакхана оештырырга булдык. Без аны инде кунакхана булгач, үзебезнең китапхана кысаларында гына булмасын дип, шушы ресторанда, затлы матур урында оештырырга уйладык. Иң беренче безнең тарихи китаплар белән кызыксынучы якташларыбыз да бик күп бездә. Һәм менә иң беренче Сөембикә Ханбикәнең язмышы турында бергәләп җыйналып фикер алышудан туган фикер бу. Чөнки Сөембикә Ханбикәгә быел 500 була. Ул безнең татар тарихында билгеле, сокланырлык, горурланырлык шәхес. Рабит ага үз заманында Сөембикә романын язып, шушы кешенең бөтен тормышын, балалык елларын, һәм аны Ханбикә булган барлык матур сыйфатларын безнең алдыбызга роман итеп китереп бастырды. Без менә шушы Сөембикә романын яңадан бер тапкыр укып чыктык. Китапханәдәге бөтен китаплар алынды, укылды һәм без фикерләрне тупладык. Дөрес, без бүген Сөембикә турында гына сөйләшмәячәкбез, аның тулы иҗатына тукталырбыз, ләкин үзебезне кызыксындырган сорауларны Рабит агадан җавабын алырбыз дип уйлыйбыз бүген. Рабит Батулланың иҗаты бик тә киң кырлы. Драматург буларак иҗат ителгән Кишер мине Әнкәй драмасы озак еллар сәхнәләрдән төшмичә уйналды. Балалар өчен дә күп әсәрләр иҗат иткән. Тарихи жанрда иҗат ителгән әсәрләр исә документальлеге һәм шул ук вакытта киң катлам укучыларга аңлаешлы булуы белән аерылып тора. Очрашуда сүз күбрәк язучының Сөембикә романы турында барды. Сүз уңаеннан Сөембикә Ханбикәнең тууына быел 500 ел. Биючене кагылган егет романы да кызыксыну уятты. Язучы бик теләпкәр сорауга җавап бирде. Гомер буе тарих белән кызыксынган кеше, инде каләме булган кеше тарих белән кызыксынгач, укыган әйберләрен ул яза белергә тиеш. Халыкка җиткерергә тиеш. Менә моны халык белми бит әле, мин укыдым, мин белдем. Һәм башкалар да белсен дим. Тарихсыз язучы түгел. Һәр язучы ниндидер күләмдә романнар язса да, әдәби әсәрләр язса да, тарихка кагылмыйча булмый. Тарихи әсәрләргә кагылмыйча булмый. Мин үзем менә тарихны укыган өлешемдә галимнәр тарафыннан язылган тарихны укып, мин үземчә күрдем аларның әйтгәндә Сөембикә, әйтгәндә Аксак Тимер, әйтгәндә Габдулла Тукай, әйтик Нуриевлар турында, Шәймиев турында китап чыгардым мен. Ил башы дип атала бит. Бүген Шәймиев исән, укып карагыз. Мин нәрсә яздым икән? Ялган яздыммы микән? Юк микән? Ниме? Язучы исән шәхес турында әдәби әсәр язучының ни кыен хәлдә калганын белергә тиешсез. Менә шуңа күрә мин бу китапны язганыма мин бер дә үкенмим. Чөнки аны халык укый. Сабалар да бәлки укый торгандар. Мин бер экземпляр сезнең китапханәгә калдырып китәм ил башын. Чөнки тарих шул кадәр бай, татар тарихы борынгы заманнан, бик борынгы заманнардан килгән. Бүгенгесенә хәтле. Аларның бер генә түгел 100 язучылар язып бетерә алмый. Мин кадәри хәл 7 роман яздым мин, кыйсса дип атыйм инде мин аларны. 7 кыйсса тарихи. Әйдек Кәбир Бәкер, Габдулла Тукайның якын дусты, Габдулла Тукай, Нуриев, Шәймиев турында, аннан соң тагын башка
әсәрләр язылды минем тарафтан. Ләкин минем инде хәзер кем әйтмеш атларым җигүле. Шуңа күрә инде мин кем әйтмеш әллә өргәм, әллә юк. Мин хәзер 5 томлык чыгарырга җыенам мәкаләләр генә. Тарихи мәкаләләр генә 5 томлык. Эшче Рөстәм Мәликов төрле уен коралларында уйнавы, татар халык җырларын башкаруы белән кичәгә ям истәде. Жанлы, җылы әңгәмә очрашудан китап сөючеләр бик тә канәгать калдылар. Рабит Ага Батулланың китаплары безнең китапханәдә бик күп. Аны безнең китап укучыларыбыз бик яратып укыйлар. Әлбәттә инде иң беренчеләрдән дисәк тә бию җыны калган егет китабы һәм дә аның соңына чыккан ил башы китабы бик зур сорау белән кулланыла. Мин бу китапларны үзем чын күңелемнән бирелеп укыдым. Ул Рабит Ага бик күп эзләнүләр үткәргән кеше һәм дә инде татар тарихын зурлап өйрәнгән кеше буларак зур шәхесләрнең тормышын бик яхшы тасвирлап яза. Һәм дә мин беренче тапкыр Рабит Батулла белән үзенең белән тереләй очрашам һәм бу очрашуга мин бик куанып килдем. Саба үзәк китапханәсе үткәргән мондый очрашулар озын гомерле булсын иде. Чөнки без татарлар һәрвакыт китаплы халык булуыбыз белән горурланабыз. Төзелеш сезоны ахырында октябрьдың 3-нче якшәмбесендә юл хезмәткәрләре үзләренең һөнәри бәйрәмнәрен билгеләп үтәләр. Районыбызның әлеге һөнәр ияләре бәйрәмнәрен яхшы җитештерү күрсәткечләре белән каршылый. Бу көннәрдә безнең иҗат төркеме алар хезмәт куя торган Язлы Арташ Нырты юлында булып кайтты. Нинди генә табигать шарты булуга карамастан, алар юлларның торышын кайгыртучылар, меңнәрчә машина йөртүчеләр, пассажирлар һәм җәяүлеләрнең куркынычсызлыгы юл төзүчеләрнең эш сыйфатына бәйле. Язлы Арташ Нырты юлы бу сезонда төзелүче соңгы участок. Биредә безнең хезмәткәрләр белән бергә җәмгыятьнең баш инженеры Илдус Гараев каршы алды. Җәмгыять Кукмара һәм Саба участокларын берләштерә. Барлыгы 200 кеше эшли. Ел башыннан 25 чакрымда юл төзү, ремонтлау эшләре, 700 миллионга якын эш башкарылган. Узган ел төзелә башлаган Шиле Кырса авылы юлы тоташтырыла. Саба Тимершик ягында 3 чакрым юл төзелде. Лесхоз Иштуган Саба Иләбәр юлында берәр участок ремонтланган. Мара ягында Арбаш авылына Аман Ыштырма дигән авыл тоташтырылды. Таттулба авылына ясый башлады. Дусай ягында эшләнелде. Шулай итеп менә барсы 25 километрлап юлга төзү, ремонтлау эшләре алып барылды быел. Бу вазифаны Илдус абый 36 ел башкара. Эшнең барышын, үзенчәлеген, һәр хезмәткәрнең холкын, хезмәткә булган сәләтен аннан да яхшы белүче кеше юк. Менә шушы ук егетләр хәзер шушы эшләрен тәмамлыйлар да, кайсы техникада була, кайсы кул белән юлларны хәзер кар башланачак, кем кар чистарта, кем буздан арындыра. Илнар Шафигуллин асфальт салдыру буенча мастер, хезмәтен яратып, югары осталык белән башкара ул. Асфальтның сыйфаты, хезмәт куркынычсызлыгы, эш нәтиҗәлелеге аның контролендә. Бүгенге көндә менә 570 метр бүген. Алла бирсә, шуңа 700 тонна алырга планлаштырабыз. Хәзерге вакытта менә 240 тонна кайтты. Иртәгә дә шуңа хәтлендә Алла бирсә көнәйвәт торса, алып бетерсәк, быелга шуның белән эш бетә дип әйтәбез. Алла бирсә асфальт эше. Асфальтның сыйфаты ничек? Менә начарлары килгәне бармы? Асфальтның сыйфаты менә хәзер һава торышыннан да бик күп тора. Көн суык булган саен ул һаман да әйбәткә түгел. Асфальт булай заводта 160-150 градус белән чыгарга тиеш. Салган вакытта 120 градусында ким булырга тиеш түгел инде асфальтның. Асфальт узаграк торган саен һаман да сыйфаты начарая. Без алай итәргә тырышмыйбыз инде. Кайттан асфальтны сразу алып барабыз. Менә үзегез күргәнчә һаман тукталып торып, ниләр? Ара ерак. Асфальт җәйгәнче куәтле техникалар, эшче көчләр белән юлның нигезе әзерләнә. Биредә һәр төрле эш тиешле нормативка нигезләнеп башкарыла. Йорт салгандагы кебек, юлның да нигезе мөһим роль уйный. Ул нык һәм ышанычлы булырга тиеш. Кагыйдәләр үзгәреп тора. Яңгыр астында менә бу аска катламны ансына бик теге сыйфатына комаша буламый. Менә теге асфальт өстенә асфальт салганда инде анда бер-берсенә ябышуы кирәк, ябышмый инде анда чиракта. Битумнарны сибәбез инде үзе технологиясына китереп эшлибез. Ну хәзер әйбәт көнне көтү ятып булмый инде, шулай бит аны. Әйбәт көн булмый хәзер. Ничек тә каплап калырга кирәк. Монда яңгырлар үткән саен һаман да әйбәткә түгел, тун катыра, юлны ярып атырган уже. Ничә ел эшлисез? 9 ел булган юллар.
Материалның сыйфаты да беренче урында. Кымбалык бистәсе районыннан таш һәм асфальт үзе Күкмарадан китертелә. Эш барышын карап тору гаять кызыклы, беркем дә тик тормый. Асфальт кайнар вакытта аны җиргә түшәп куярга кирәк. Бу вазифаны 5 еллык эш тәҗрибәсе булган Илдар Самигуллин башкара. Техникада эшләү теләгенең көчле булуы аны бу хезмәткә алып килә дә инде. Укладчикта машинист укладчики булып эшлим. Без инде шушындай алдан әзерләнгән щебенкалы основаниега асфальт салуны башкарабыз. Безгә Volvo'лар үзебезнең зур машиналар инде асфальтны әп килеп шушында бушаталар. И мин эшләгән техника инде шушы асфальтны кирәкле толщинада, кирәкле киңлектә үзе алдан куелган әйберләр буенча җәеп бара инде. Арттан катоклар таптап бара. Бу хезмәтнең авырлыгын үз күзләре белән күргән кеше генә аңлый. Бер чакрым юл төзим дисәң дә күпме техника эшче көчләр таләп ителә. Өстәвенә безнең климат-һава температурасының һәр даим үзгәреп торуы нәтиҗәсендә юлларның сыйфатын да яңа гына төзелгәндәй сыман саклап торып булмый. Техниканың барысы да заманча һәм яхшы. Шуның берсе белән Илгиз Насыйбуллин идарә итә. Һәм монда Дарунида 20. Нинди эшләр башкарасыз сез монда? Башта мин конструктор тракторында эшләдем. Бу сезнең нәрсә дип атала иде? Каток. Катокта сез нәрсә җирне әзерләп куясыз инде нигезен? Җирнең основныйсын эшләйбез. Менә җир нәрсәсе. Эшегезне яратып башкарасызмы? Эшне яратып башкарам. Ни өчен монда урнаштыгыз Дорожныйга эшкә? Балачак хыялыгыз идеме? Балачак хыялы. Һөнәри бәйрәмегез уңайыннан хезмәттәшләрегезне котлый аласыз? Барлык Даруни хезмәткәрләренә менә киләсе Даруниклар көне белән поздравить итәм бөтенсен. Юллар безне туганнарыбыз һәм якыннарыбыз белән очраштыра, авылларны һәм калаларны, төбәкләрне һәм илләрне тоташтыра. Шуның өстенә яхшы юллар дәүләтебез иминеге күрсәткечләренең берсе булып тора. Алар рульдагы кешеләрнең хезмәтен җиңеләйтә, вакытны һәм торак пунктлар арасындагы араны кыскарта. Барча үземнең хезмәттәшләрне, коллегаларны шу бәйрәм белән котлыйсы килә. Аларга менә яхшы погодалар, яхшы кәеф, ныклы сәламәтлек, саулык, ныклы гаилә, көч-куәт, һәм дә инде ныклы характер да кирәктер инде, һәм яхшы сыйфатлы, хәвеф-хәтәрсез юллар, еллар барсына да. Юл хезмәткәрләре һөнәри бәйрәмен билгеләп үтәргә ашыкмый. Иң беренче чиратта юллар төзелешен тамамлап, сезонны ябу максаты тора. Аннан соң уйларга мөмкин ди үзләре. Көздән соң карлы кыш килә. Бу чорда да алар иртәдән кичкә кадәр юлларны чистартып, тәртиптә тотып, кардан арындырып торачак. Әлеге һөнәр ияләренә куркынычсыз юллар, югары хезмәт нәтиҗәләре, шәхси бәхет телибез. Бу атна менә шундый хәбәрләр белән үтеп бара. Вакыйгаларның нинди борылыш алуын киләсе чыгарылышларыбызда яктыртырбыз. Бездән аерылмагыз, реклама чыгарылышыннан соң җырлы бүләк студиясында очрашырбыз.